гомумән киңәшләрне бик җитди кабул итмим. Бик иң начар сыйфатым менә шул ди. Ну менә мин балачак хыялны бары тормышка ашырдым, Мәскәүгә киттем. Бездә бит әле халык кино карарга өйрәнгән. Менә татар кешесе эчмәгәндә, татар кешесе хыянәт тә итмәгән, татар кешесе начар да булмаган. Мин беләсезме, надан артистлар белән эшләмәс идем. Сәлам, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Татар киносына яңа сулыш өрүче, кайчандыр журналист, ә хәзер кинорежиссер Александр Долматов. Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Әйбәт, менә килдем. Камал театры янына ашкынып. Чөнки бында безнең балачагыбызда яшьлек, яшьсмер еллар. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Казанда урнашкан татарларның беренче һөнәри театр коллективы сәйяр нигезендә оештырылган. Татар театрлары арасында әйдәп баручы театр. 1906 елның 22 декабрендә Казанда беренче публик татар спектакле күрсәтелә. Бу дата татарча театрның барлыкка килү датасы дип санала. 1922 елда сәйяр труппасы нигезендә дәүләт театры төзелә. Ул Кызыл Октябрь исемендәге беренче татар дәүләт үрнәк драма театры исемен йөртә башлый. 1926 елда театр академия исеменә лаек була. 1939 елда Галиәскәр Камалның 60 еллык юбилее уңае белән театрга аның исеме бирелә. 1986 елның 5 ноябрендә тантаналы рәвештә бүгенге көндә барыбыз да таныш булган театрның яңа бинасы ачыла. 2001 еллар, менә 2001 ел һәм менә Казанга килү аның төп программасы инде Камалга барырга инде. Мин беренче тапкыр Камал театрына килдем, Казан егетләрен карарга Фәрит Шантаевның. Менә Казан егетләрен карап, мин әле хәттанда Әнисә Сабировага гашыйк булган идем. Ул Финляндиядә шундый мин аңа гашыйк булган идем. Менә шундый артисткалар юк хәзер дип әйтәсе килми инде, менә шундый артисткалар булса иде хәзер. Бар андый артистка. Бар андый артистка. Мин аның исемен телевизорга әйтмим инде. Андый артистка бар һәм мин аңа гашыйк. Менә интрига туды. Сездә төшкән актрисамы бу? Ул миндә төште кинода. Хәзер инде башта сезнең турында сөйләшик. Сезнең шәхси тормышыгыз, гаиләгез, теге балачагыз турында мәгълүмат бик аз. Сез үзегез Питрәш районыннан. Питрәш районының авылыннан, хәтта. Көлкәмәр дигән кичкенә генә авылдан. Безнең авылда башлангыч мәктәп бар иде, аннары без башка авылда укыдык. Без ике генә бала укыдык. Альбина дигән кыз белән. Аннары күрше авылга җәяү йөреп, 4 километр шақырым дип әйтик татарча. Шундый сазлар йөреп, бураннарда шулай йөреп инде укыдык. Аннары мин Казанга университетка укырга кирдем, журналистика факультетына. Бәлки бу минем башымда гына булган стереотиптер, ләкин миңа калса, авылда үскән бала ул барыбер ниндидер аңлаешлырак профессия сайлый, һөнәр сайлый үзенә. Авыл кешесе бәлки нәрсә инде ул, кем инде ул, һәм ул нәрсә белән акча эшли дип тә андый фикерләр дә йөртәдер. Менә сезнең режиссер булам, журналист булам дигәнгә ничек кабул иттеләр? Мин режиссер булам дип уйламадым башта. Мин башта журналист булам дип уйладым. Безнең заманда әле газетлар укыладыр иде, әле интернетлар әз иде дип әйтик инде. Төп хыял журналист булу хыялы иде инде. Менә буласы килгән иде. Мин аннан айрылмадым да, менә мин китаплар язам, әсәрләр язам, сценарийлар язам. Шуңа күрә мин һаман журналистикада, мин аннан бер көндә киткәнем юк. Менә авыл дибез, дөньяга барлыкка килү бер Казан белән бәйле инде күпмедер. Теге мин инде авылда туган саналам, ләкин менә минем әтиәнинең өйләнүләре минем дөньяга яралу дип әйтәм, ул Казан белән бәйләнгән. Шуңа күрә мин авылдан да, Казандан да икесе белән дә мин горурланам. Ну, әлбәттә, безнең авыл менә бик кичкенә инде, ул 30-40 ел. Мин ул авылны бик яратам. Бер кайчан да аерылганым юк. Гел кайтабыз, гел. Хәтта бит менә хәзер сериалда Питрәш районында төшерелде. Бер 2 көн без анда төшердек. Әлбәттә, авылында каланчалар төшердек һәм Шәлидә төшердек. Шуңа күрә гел Питрәш барыбер тарта үзенә. Тарта үзенә.
Һәм аннары сез керәсез журфакка укырга. Һәм аны бетергәч, яисә параллель рәвештәдер дә хәтта ярдәм фондында эшлисез матбугат бүлегендә. 11-12 елларда студент вакытта мин эшләдем Татар конгрессында, матбугат үзәгендә. Бу студент елларында инде. Аннары менә шулда параллель мин бик күп катнаштым шул ярдәм фондының матбугат эшләрендә инде. Шул видеолар, фотолар, текстлар дип әйтик инде. Һәм шул елларда мин параллельно тәмамладым Татарстан Фәннәр академиясында аспирантураны тарих буенча. Минем юнәлеш бар инде. Берсе кинорежиссура, икенчесе журналистика, язучылык, сценарийлар язу, өченчесе менә ул тарих. Төбәк тарихларына, авыл тарихларына багышланган китаплар язам. Шәҗәрәләр төзим. Менә минем җитәкчелектә бер унлап китап шундый ниткәндер. Һәм бу режиссерлыкта да бик ярдәм итәдер. Мин бик күп геройлар белән танышам. Режиссура бит ул геройлар. Менә мин әйтәм бит 10 китап эшләдек дип дим. Чирмешән районы авыллары турында, Башкортстан авыллары турында, Азнакай яклары, шул ук Питрәч, Арча яклары. Менә анда бик күп геройлар, андагы типлар, Таҗи Гыйззәтнең бер сүзе бар драматург. Андагы типлар, андагы персонажлар ди. Менә безгә мастер Мәскәүдә укытканда режиссурдан әйтәдер, язып барыгыз дип инде. Менә урамда күргән персонажларыгызны язып барыгыз дип. Мин ул вакытта аны бик җитди кабул итмәгән идем. Мин гомумән киңәшләрне бик җитди кабул итмим. Бик иң начар сыйфатым менә шул инде. Бәлки иң яхшысыдыр. Белмим. Менә шуннан язганым мин шул блокнотны ачып карадым. Мәскәүдә фәлән метро янында язылган Пасха көнне дигән. Чиркәү янында бер әби утыра дигән. Үзе матур гына киенгән, шәшен кыяр формасында өскә күтәреп җыйган, менә булай иттереп, менә шын кыяр шикелле. Һәм ул аны сарыга буяган дип индеме? Язып куйган, менә бу бит тип, менә бит аны теләсә кайсы дизайнер хәтта модель яраны уйлап чыгара алмый. Менә шундый әйберләрне язып барырга кирәк. Кешенең сөйләмен язып барырга кирәк. Була бит менә шундый кешеләр бер сүзне 6 тапкыр әйтә. Йөре. Үзе бер персонаж. Төгәлрәге хәзер менә минем аңлыйсы киләсез. Журналистикага укырга керәсез, ләкин инде сезнең кино төшерү хыялы бар. Һәм сез журфакка кергәч инде аңлыйсыз, мәсәлән, монда кинолар, анда юнәлеш буенча эш бармый. Мин дөресен әйткәндә ул теманы онытып тордым. Журфакка кердем, мин аны оныттым ул теманы. Ул миндә уянды. Мин Фәннәр академиясына аспирантурага укырга кергәч тарих буенча. Шул вакытта мин архивта менә Татарстандагы 21 елга ачлыкка багышланган документлар очраткан идем. Менә шул кеше ашау темалары инде, менә коточкыч авыр темалар, Алла сакласын. Һәм Ибраһимовның Адамнар әсәрен яңадан укып чыктым да инде. Һәм нәтиҗә хыял шушы кагазны укыганда яңадан искә төште. Синең бит шундый хыялың бар иде дигән әйбер. Әйтәм, менә бу әйберләрне бит берәү дә укымый, берәү дә күрми. Ә моны визуаль, ягъни кинога әйләндерсәң, фотога әйләндерсәң, кешелек күпмедер карый. Менә шул яктан яңадан искә төште бөтен әйбер. Һәм мин хыялыма атларга булдым. Шул вакытта мин Geek сайтына кирдем. Карадым, нинди юнәлешләрдә укырга алалар, һәм шул заявка биреп карадым. Һәм аннан миңа килде, ярар кирип карагыз, ләкин кирип карар өчен да фильм төшерергә кирәк, 5 минутлык. Һәм мин шунда Весна дигән фильм төшердем. Ул 2 өлкән кешенең мәхәббәтенә багышланган иде. Һәм 2 яшь кешенең, 2 яшь рассамның һәм 2 өлкән кешенең. Менә шуны мастер карады да инде, ой, алырга кирәк, моны укырга дип үзе әйткән инде. Мин әйтмәдем, кешеләргә әйткән, ай, алыйк дип инде. Менә мин балачак хыялны бер тормышка ашырдым, Мәскәүгә киттем. Кинематография институтында ГИКта, Герасимов исемендәге Олейников курсында укып, Владимир Михайловичта. Үз эшегезгә бик гашык булып сөйлисез, бу үзенә бик тарта. Мин гашык булсам, мин гашык булсам, чынлап торып гашык булам, чынлап торып эшлим. Акчасы җитмәсенме ул проектның? Үзенең өстеннән чыксынмы, минуска китсенме? Ләкин миңа бер яхшы итеп итү ягында. Булай гына менә кирәк дип, менә шулай берне кирәк булганга гына эшлим дип, менә булдыра алмыйм. Кешене ярату, өмет, ниндидер хыяллар, менә шулай яшәтә инде, менә яшәтә.
әлеге матур романтик нуктада без икенче маршрутыбызга көчәргә тәкъдим итәм. Фарида апа Хафизова. Менә бу кешене истә калдырыгыз. Бу зур артист Айдар Хафизовтың хатыны. Менә бу кеше мине студент чакта театрга кертәдер иде. Минем ашагына театр. Безнең икенче нуктабыз ерак түгел генә Татар бистәсе. Иске Татар бистәсе. Иске Татар бистәсе Казанның тарихи үзәге. Анда татар байлары, сәүдәгәрләр һәм руханилар яшәгән. Шулай ук биредә шәһәрнең иң борынгы Апанай һәм Мәрҗани мәчетләре дә урнашкан. Бу урынны ни өчен сайладыгыз? Бу урын ике әйберне истә тотып ясалды. Менә элек бу татар бистәсе котышкыч хәлдә иде. Монда бүтән әйбер ташландык иде. Менә бу җирләр һәм карыйм 13нче елга универсиада буласы елны бистә шулай рәтләнә башлады. Менә минем сезгә күрсәтәсе килә. Монда килүнең бер сәбәбе менә бу алдагы йортларның берсендә яшидер мәрхүм язучы драматург Зәки Зайнуллин. Тонов дигән генштабта эшләгән Сталин вакытында, сугыш вакытында шулар турында романнар язган иде һәм ул менә шул кешеләрнең туганнарын эзләп килеп, ничектер менә без танышып китеп аралаша башладык инде һәм ул мине кайвакыт менә шушы бистәгә чакырадыр, ул бистәдә үз йорты белән торадыр. Һәм шул елларда Зәки абыйның пьесасы куелды Арбалы хатыннар дигән, анда иш бардык инде. Аннары ул миңа үзенең пьесалар җыентыгын ясатты. Мин аның бөтен пьесаларын җыеп, компьютерда җыеп, версткалар ясап, дизайн ясап, китабын чыгарган Арбалы хатыннар дигән пьесалар. Менә бу җирдә шул театр белән, сәнгать белән бәйле инде. Менә бу урамны мин бик яратам инде. Менә бу яңартылган йортлар, хәзер инде мәчеткә реконструкция ясалды. Гомумән, минем бу урамда фильм төшерәсем килә. Бу урамда тарихи фильм төшерәсем килә. Һәм әйдәгез фильмнарга кирип киткәнбез икән инде, фильмнарыгызга кагылышлы минем берничә соравым бар. Беренчесе инде әлбәттә тематикасы. Бу 44 май аенда да менә хәзер чыгачак кеше китә җыры кала да, ул барыбер сугыш елларын сурәтләүче вакыйгалар. Һәм ни өчен менә үзегезнең фильмографиягызда шундый темага сез бик еш табынасыз димме инде. Табыну түгел, бу кызыксыну дип әйтик инде, әйме? Беләсезме, мин аларны махсус сугыш тематикасы булганга алмадым. Ни өчен мин 44 май аен алдым? Анда күрсәтелә сугыш вакытында гади бер авыл кызының баласын саклап калу өчен халак булуы. Баласын детдомга бирмәс өчен аңа Ирек исеме кушып, Ирек дип куша бит ул аңа. Һәм ул аны алып кайта шу Татарстанга Уралга, Урал Себер якларыннан. Шуңа күрә менә шушы кешене минем күрсәтәсем килде. Сугыш монда ул икенче мәсьәлә. Менә кеше китә җыры кала. Ни өчен миңа бик шул әсәр? Анда менә татар кешеләренең менә менталитеты ярылып ята. Анда бит героиня җегете аңа өйләнмәгәчтен, икенче кызга өйләнгәчтен, тота да үзенең дус кызының җегетенә кияүгә чыга. Битен яшереп, һәм өйгә кайткач кына ул битен ача. Менә шундый кызыклы кешеләр анда, кабатланмас кешеләр. Бездә бит татарларда бөтен әйбер дөрес булырга дип яратабыз бит инде без. Менә татар кешесе эчмәгәндә, татар кешесе хыянәттә әйтмәгән, татар кешесе начар да булмаган. Менә мәгъдиф әсәрләрендә менә татар кешеләре нинди бар, шундый итеп күрсәтелә. Менә сугыш вакытына туры килүе ул әйбернең инде ансаның икенче мәсьәлә. Сез үзегезнең фильмнарыгызда инде теге сценарий буларак, әсәр буларак безнең классикларыбызны аласыз. Һәм менә рус киноларын, чит ил киноларын алсак, алар классик әсәрләргә тартылырга ашыкмыйлар, чөнки әлбәттә мондый тәҗрибә бар, төшереп караганнары бар, ләкин миңа калса 10 классик әсәр буенча төшерелгән фильмның бары тик берсе генә яхшы була ала. Менә сез ни өчен бу әсәрләрне сайлыйсыз? Хәзер яхшы сценарийлар язучылар юкмы? Беләсезме, кемнедер кабатлау бик авыр. Мин менә бу иске классик әсәрләрне дә алам, тапталмаганнарын. 44 май аенда бер кеше куймаган, бер кеше төшермәгән, хәтта спектакле юк. Кеше китә җыры кала да шулай. Нигә куймаганнар? Алар бит бик әйбәт әсәрләр.
аңламыйм монысын. Ә мин кеше куйган әйбер белән итәсем килми, чөнки кешене уздыру, кабатлау бик авыр. Без бит инде беребез дә кеше куйган әйберне яхшырак куя алмыйбыз. Ләкин менә яңа сценарийлар. Юк дип әйтә алмыйм мин, яңаларын бәлки мин белмимдер. Ләкин әле менә бу әйберләр миңа җитә, ә менә инде яңа әйбергә мин хәзер эшлибез Резда Хәйретдинова белән Әлмәт театр артисткасы яңа сценарий язып, бу инде сер дип әйтеп булмый, ТНВ өчен без яңа сериал. Бүгенге заман, бүгенге кешеләр, бүгенге тормыш турында сериалга язып ятабыз. Руслардан бит яңа классикадан бит инде, мәсәлән, кайсы кинолар сезгә ошый? Классикадан соңгарада куелган. Ну, Мастер Маргарита. Менә Мастер Маргарита әйбәт төшергәннәр, чөнки бюджеты бөтен яктан алар алдымы инде. Монда менә әлбәттә кинода бюджет бик зур роль уйный, чөнки кинода бюджет зур булырга тиеш. Ләкин монда бюджетта гына түгел хикмәт. Монда ниндидер килеп чыкмый. Ләкин Мастер Маргарита дәрәҗәсендә бит әле әсәр кирәк. Татарда бармы соң әле андый Аяз Гыйләҗев әйтмеши, андый бийик әсәр? Безнең 3нче ноктабыз, без Казан Федераль университеты янында, һәм анда бер урында әллә ничә бинасы урнашкан, аның сковородка янында, сковородканы инде бөтен казанлылар да, КФУда укучылар да белә. Казан Федераль университеты, Казан университеты Россиянең иң борынгы университетларының берсе дип санала. Ул 1804 елның 5 ноябрендә Александр I уставы белән барлыкка килә. Башта университет Казан император гимназиясы бинасында урнаша, соңрак 19 гасырның 20 елларында архитектор Пятницкий төп корпусны төзи. Аның классик фасады безнең көннәргә кадәр сакланган. Бина үз тарихында күп үзгәрешләр кичерә. Аның артында астрономия обсерваториясы, анатомия театры, ректор йорты һәм университет кампусын әйләндереп алган башка биналар барлыкка килә. Бинаны проектлауда төп рольне танылган рус математигы Николай Лобачевский башкара. Эшләү дәверендә университет исемнәре дөньяга танылган йөзләгән галим әзерләп чыгара. Биредә дөнья күләм атаклы фәнни мәктәпләргә нигез салына. Мин монда укыдым инде 2012 елда тәмамладым. Казан университетының журналистика һәм социология факультетының деканыбыз Васил Захит улы Гарифуллин иде. Резда Зайниләр, Хан Фаттаховлар, Бакановлар, безне менә укыттылар дип әйтик инде. Мине дә укыттылар. Бик якын, бик кадерле җир инде менә бу Казан университеты. Монда безнең бөтен яшьлек узды дип әйтеп булмый, яшьлек узып та бетмәгән. Бәлки узгандыр да. Менә монда безнең артта Уникс, без анда физкультурага йөридек. Бездә иң яратмаган урын шул иде. Мин уртача карыйдыр, мин анда кәҗәдән сикерергә өйрәндем хәтта. Мин анда эләккән идем тяжелый атлетикага, атлетларга, гантельлар күтәреп шундый теге. Ну файдасы да зыянда булды, но миңа ошады. Без бер факультетта укыдык. Хәзер менә ТМда эшли Лилия Кадырова директорның урынбасары, Татмедиада урынбасары булып эшли Ләйсән Сафина. Бик күп кешеләр белән инде безнең замандашлар. Күбебез журналист түгелдер бәлки бүген, ләкин без барыбыз да кирәкле һөнәр үзләштердек һәм тормышта югалып калмаска өйрәндек. Журфак безне менә дөресен әйткәндә ул тормышта югалмаска өйрәнде дип саныйм беренче чиратта. Менә бу Казан университетының ишек алдында конюшняда безнең факультет урнашкан иде. Ни өчен конюшня дип атала? Монда элек революция хәтле ректорның атларын тота торган булганнар. Заманалар узгач безнең факультетның деканатлары шунда урнашкан иде. Һәм язмыш, менә алга таба да язмыш. Шушында мин университетны бетереп 10 ел үткәч, кыш китә җыры калган бер эпизодын төшердем. Менә шушы ишек алларында. Әле бер шигырь искә төште диге. Рәхмәт сиңа язмыш кай чакларда. Ыргытсаң да кайнар учакларга. Ишетмәдең мине куркакларга, иярттең син иптәш иттең зур затларга. Менә 44нең май аенда ул татар кино белән берлектә төшерелдеме? Ул төшерелде Тинчурин театры һәм Арча якташлыгы белән берлектә. Без аны 24нче елда тәмамладык. Менә Алла бирсә, презентациясын ясарга җыенабыз. Сериал инде ТНВ тарафыннан эшенә ашырыла. Һәм барыбер менә кинода бюджет бик мөһим урын алып тора дип әйттем.
Бу чыннан да шулай, чөнки техникада яхшы төшерүчеләр дә, бездә барыбер теге режиссерлар да аз. Ләкин әле менә операторлар, тавышландыручылар, кем профессиональ рәвештә кино белән эш итә белә, алар шулай ук бик аз. Менә ул бюджет проблемасын, кадрлар булмау проблемасын ничек чишәсез? Мин менә 44 май аен төшердек. Мәскәү егетләре белән бергә укыган егетләр. Ут куючылар да Мәскәүдән китердек инде, шуңа күрә менә бик шактый суммалар шунда китте инде. Чөнки бездә ул яктан менә операторлар, техника ягыннан шактый авыр, менә алар килеп булышкач әйбәт булды инде. Менә бу кички тәҗрибә шулай ук 44-не төшергән команда белән төшердек инде. Ут куючылар гына Казаннан инде. Билгеле бездә профессионал яктан бу әйберләр әле менә башланып кына килә. Ул бит кинода грим да башкача. Аның театральный грим булмаска тиеш. Менә мәсьәлә бит нәрсәдә? Әгәр дә бездә үзебезнең киностудия булса, кешеләргә эш булыр иде. Кешеләргә эш булса, безнең кадрлар анда җыелырлар иде. Һәм кадрлар кирәк булгач аларны укытырлар иде. Һәм кинолар да төшерелер иде. Бездә бит күп әйбер энтузиазм дәрәҗәсендә. Менә рәхмәт Илшат Әминовка, ТНВга. Менә ул тырыша. Рәхмәт татар кино директоры Миләүшә Ләбибовна Айтугановага. Шундый зур дәүләт программалары булып, алар 10 ел, 20 елга алдан планлаштырылып куелса, бездә сценаристлар да, режиссерлар да менә күп булырлар иде. Әле икенче проблемасы бар, прокат мәсьәләсе. Бездә бит әле халык кино карарга өйрәнмәгән. Бездә халык концертка бара, театрга бара, ләкин кинога билет алып бара алмый. Бу инде татар теле мәсьәләләре белән дә бәйле. Аннары бит әле тагын бер проблема. Татар кино теле юк бездә. Без бит менә булай сөйләшмибез. Шул әйберләрне истә тотып, мин сезгә шалтыратырга булдым әле дип. Менә сценаристлар шулай язып куя, ләкин бит алай сөйләшенми. Аны кино теленә, кухня теленә бит әле күчерә. Актерлар да бит, менә безнең бөтен актерлар кинода төшүче. Алар бит театр актерлары. Һәм бу безнең искиткеч актерлар бар, искиткеч сәләтлеләре. Ләкин аның театр актеры икәне бит инде күренеп тора. Әлбәттә күренә. Ләкин бездә шундый шәп артистлар бар. Илтизар Мөхәммәтгалиев, Резида Салахова кебек, Ләйсән Рәхимовлар, алар менә кинода да әйбәт төшәләр. Шуңа күрә андыйлар бар, Аллага шөкер. Менә татар фильмнары дигәннән безнең барыбер соңгы вакытта ниндидер теге җанлану бар. Шул ук Байбулат Батулланың Ядәш фильмы, Илшат Рахимбайның Микулай фильмы. Менә аларга мөнәсәбәтегез нинди? Бу барыбер башка юнәлеш сездән караганда. Мин аларга бик сокланам. Мәсәлән, Микулай фильмы безнең Питрәштә төшерелде. Бик кызыклы фильм. Менә сәнгати яктан Микулай әйбәт фильм. Байбулат Батулланың Ядәш фильмы да инде татарларга бер сәлам дип әйтәсе килә инде минем аны. Менә Байбулатның бит әле тагын уңышы нәрсәдә булды? Фильмы да кызыклы, яхшы. Минем фикеремчә, монда барыбер инде фильмны яхшы һәм начар фильмга бүлеп булмый. Миңа ошады. Минем мөнәсәбәтем. Һәм аның уңышы ул бит менә прокатка чыга алды. Һәм фильм прокатта барды, рус телендә дә, татар телендә дә. Һәм бу продюсерлык ягыннан да зур уңыш. Менә безнең бит авырткан мәсьәлә ул прокат. Менә мәсәлән, фильм төшерелә, аның бюджеты бар ди инде, мәсәлән, ниндидер. Ләкин бит прокат өчен тагын шуның хәтле бюджет кирәк. Бездә әле менә фильм төшерергә дә акча җитми. Прокат өчен акча юк та юк инде. Шуңа күрә безнең күп фильмнар алар күләгәдә кала. Ул яктан Ядәш Аллага шөкер күрсәтелде төрле регионнарда. Менә мин дә хыялланам инде үземнең фильмнарын Татарстанда гына түгел, менә төрле җирләрдә күрсәтү, халыкка җиткезү турында. Актерлар ничек сайлана сезнең фильмнарга? Сезнең анда зур состав, шактый зур состав, төрле театрлардан, төрле яшьтәге актерлар. Бу кастинг булдымы? Ниндидер чакыру белән килүче актерлар булдымы? Менә мин 44-кә дә кеше китәҗәре калага да зур кастинглар үткәрдем, 3-4 көн. Мәсәлән, берсенә 3 көн, бусына 4 көн үткәрдек һәм алга таба да әле эшләдем. Кастинг инде. Кастинглар һәм ниндидер менә режиссерның ичке тоймлавы булырга тиеш. 180 градуска образны борып карарга кирәк. Мәсәлән, бу җирдә комедия дип уйныйса әйберне драма итеп уйлап карарга кирәк. Шуңа күрә төрле юллар белән артистларны чыгарырга, сайларга кирәк инде аларны. Әле бит сайлагач та менә хәзер проблема бар хатын-кызда бизәнү ягыннан. Бик күп ясалмалык йөздә бит. Аларны бит менә карарга кирәк. Менә мәсәлән, бездә студентлар катнашты театр училищесынан. Biz аларны бөтен пляж калдырдык та куйдык. Кайбер балалар җыладылар да инде. Менә шулай, шуңа күрә төрле хәлләр була инде кино төшергәндә. Безнең соңгы ноктабыз
Татмедиа. Татмедиа Татарстан Республикасының ірі төбәк медиа ширкәте. Ул 2007 елда Татарстан Республикасының гаммәви багланышлар буенча Татмедиа агентлыгы буларак оештырылган. 2009 елда матбугат һәм гаммәви багланышлар буенча Татмедиа Республика агентлыгы дип үзгәртелә. Бүгенге көндә Татмедиа составына 66 филиал керә. Алар арасында республика, шәһәр һәм район матбугат чаралары, телерадио компанияләр, Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Шулай ук Идел буенда иң зур Идел пресс полиграфия нәшрият комплексы. Биредә 1500-гә якын кеше эшли. Акционер җәмгыяте медиа ресурсларына 98 район, шәһәр һәм республика газетлары, 17 журнал, 19 телеканал, 14 радиоканал, 78 сайт керә. Газеталары рус, татар, чуаш һәм удмурт телләрендә нәшр ителә. Элек ул Идел пресс дип аталадыр. Монда элек бөтен редакциялар урнашкан иде һәм мин менә 8-нче, 9-нче, 10-нче, 11-нче классларда укыганда менә монда килеп йөридем. Ялкын журналына, Ватаным Татарстанга менә шулай килеп, безгә монда язарга өйрәтеп, аннары Алтын каләм фестивальләрендә катнашып, шулай менә журналист булырга насип булды дип әйтим инде. Бу бинага бик рәхмәтле, мондагы кешеләргә бик рәхмәтле. Алар безне менә дөньяга чыгардылар, үстерделәр дип әйтим, ышандылар. Сезнеңчә, яхшы режиссер нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Менә калса белем кирәк инде, күзәтүчәнлек һәм практика. Шәй бер. Белем, образование. Укырга кирәк, кинорежиссурга укырга кирәк, күзәтергә кирәк дөньяны. Белем дигәндә китапта укырга кирәк һәм практика кирәк, төшерергә кирәк. Менә гел төшерсәң, кеше өйрәнә. Йөргән таш шомара диләр бит инде. Шуңа күрә шуны истә тотарга кирәк инде. Нинди артистлар белән бер кайчан да эшләмәс идегез? Мин беләсем, надан артистлар белән эшләмәс идем. Һәм менә тәкәббер артистлар белән эшләмәс идем. Мәсәлән, кеше аңламый икән, тарихи фильмда ясалма кырфык белән төшерергә ярамаган. Менә мин шундый кешеләр белән эшләмәс идем. Нәрсәсе бар инде, менә нәрсәсе бар инде дип куярга әйтә икән. Андый кеше белән эшләмәс идем. Димәк, ул синең бөтен эшеңне бозарга мөмкин. Сез яраткан һәм калганнарга киңәш иткән топ 3 фильм. Әйдәгез безнең татарчасын әйтик. Әйдәгез. Мәсәлән, Күктау ди. Татарча фильм инде, русча фильмга килгәндә, алар инде бик күп, ләкин менә мин каратыр идем Бондарчукның «Война и мир» фильмын, Тарковский фильмнарын инде. Менә мин сине таныштырасым килә Эльмира Закирова белән. Әлбәттә беләбез. Ялкынның гомерлек редакторы. Менә ул без мәктәп елларында укыганда шунда киләдер инде Эльмира апага. Эльмира апа безнең өмет тә иде, укытучы да, ул менә өмет иде менә. Эльмира апаның янына керү аңа эләгү белән сөйләшү зур бәхет иде заманында безнең. Лаек булмагандыр инде. Менә безнең өчен ялкын дигәч Эльмира апа күз алдына килә. Менә Эльмира апа безне инде бер 7-нче, 8-нче сыйныфлардан хәтерли. Менә шул. Менә бик рәхмәтле. Балалар коллегасында иде. Бал, Менә Алтын каләм дә ялкын журналында минем дә шундый балачак. Мин Илназ абыйга эләктем инде, без ул эшләгәндә язадык. Менә ялкын шулай итеп теге яшь журналистларны, журналист булырга теләүчеләрне шулай итеп үстереп җибәрүче булды. Эльмира апа картаймасын, эшләсен, һәм безне сөендерсен. Рәхмәт сезгә бик зур. Сезгә рәхмәт. Һәм инде алга таба нинди планнар, нинди фильмнар? Барма инде менә планлаштырылган, кайчан төшереләсе билгеле, теге хыял гына түгел, әнә Алга таба килгәндә минем менә языласы беренче пьесам бар. Күңелдә йөреп, кагазга төшкәннәр дә бар, күңелдәгеләр дә бар. Менә шуларны быел эшләп бетерергә кирәк инде. Килеп чыкса, Туфан Миннуллин буенча зур фильм төшерәчәкбез, аның әсәре буенча, исемен әйтмим әлегә. Һәм бер сериал төшерәчәкбез инде. 20 сериалы менә ТНВ өчен инде. Алга таба менә планнар бар. Татар кино ягыннан да менә тәкъдимнәр булды дип әйтик инде. Шуңа күрә эшләр бар. Алла бирса, эшләп, иң мөһиме тамашачы булсын, иң мөһиме карасыннар инде. Менә шул. Һәм инде соңгы сорау бөтен кешегә дә бирә торган сезнең тормыш девизыгыз, тормыш принципыгыз бармы? Бер кайчанда менә кешеләргә зыян салмаска беренче девиз инде, принцип. А девиз кем менә ниндидер
кыйынлыкларга, авырлыкларга барырга курыкмый икән инде, ул ниндидер уңышка ирешергә мөмкин. Иң мөһиме менә куркып калмаска кирәк инде һәм югалмаска. Менә шул инде менә яшьләр дә шулай үссеннәр. Һәм инде безнең традициябыз бар. Һәр тапшыру саен безнең кунакларыбыз тамашачыларга бүләк калдыралар. Әйдәгез, яңадан урамга чыгыйк һәм шунда бүләкне качырыйк. Бүген нәрсә качырабыз без? Без бүген бик зур хәзинә качырабыз. Ул хәзинәне тапкан кеше менә әйтәләр бит шундый сүз. Ике дөнья бәхетенә ирешергә мөмкин дип. Менә шул серле булып кына калсын әле. Шундый серле булып кына аңлатабыз. Димәк, бүләк кая качырылган булачак? Безнең ортыбызда Татмедиа бинасы сул яктан централь керү ишеге. Уң ягыбызда менә шундый рамнар тора, Татмедиа дип язылган, һәм ортыбыздагы чыршылар астына качырабыз әлеге бүләкне. Кем беренче таба, шуңа була.